Allah subhanahu wa ta'ala Baqara surasında ayta: "Ya eyyuhellezine amenuttaqullah ve zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina fa in lam taf'alu fa'zanu biharbin minallah" di. Eng birinchi narsa dedik, şu günahның qorqынычлыгы Allahqa һәм аның Rasuluna сугыш игълан итәсең ди. Сугыш белән чыгасың ди. Бу бик куркыныч. Һәм хәтта менә мондый бүтән бернинди гынах та юк. Аллаһка сугыш белән чыга торган, Аллаһка сугыш игълан итә торган бернинди гынах та юк. Илля да мәгәр шушы риба. Нәрсәдә Аллаһ Тәгалә шушы 278-279 аятларда: "Эй иман китерүчеләр ди, әгәр ди сез хакыйкый мөмин булсагыз ди, аласы рибаларыгызны ди ташлагыз ди, ягъни аласы рибаларыгыздан баш тартыгыз ди, якында килмәгез ди. Әгәр шулай эшләмәсәгез ди, әгәр риба алудан, риба бирүдән туктамасагыз ди, Аллаһ һәм аның Расулына ди сугыш белән чыккан булырсыз ди. Һәм әгәр дә ди инде тәүбә кылмасагыз ди, әгәр дә тәүбә итсәгез ди, төп малыгыз үзегезнеке булыр ди. Һәм zulm кылмассыз ди. Үзегезгә дә zulm кылмаслар ди. Әгәр дә инде кеше шушы аятларны күреп инде тәүбәгә килә икән ди, сезнең инде малыгыз да үзегездә калыр ди. Һәм сезгә карата үзегез дә zulm кылмассыз ди, сезгә карата да zulmлык кылмаслар ди инде. Без әйткән идек, дошманлык тудыра дип, шулаймы? Әгәр түли алмыйсың икән, сиңа zulm кыла башлыйлар. Синең малыңны тартып ала башлыйлар, сине анда рәнҗетә башлыйлар, сине куркыта башлыйлар, гаиләң белән куркыта башлыйлар анда. Һәм нәрсә Аллаһ Тәгалә менә бу zulm сезгә дә кылмаслар ди, сез дә zulm кылмассыз ди. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең дәлиле. Әгәр дә инде без шушы рибага чумып инде, аннан соң безгә карата кешеләр zulmлык кыла башлый икән, шушы акча бирүчеләр, без монда үзебезне гаепләргә тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә шушы аятын ишетмәдек. Һәм инде ишетсәк тә гамәлдә кылмадык. Чөнки аның артыннан zulm кылачаклар сезгә карата.